Данияр Газетдинов Йоршаллы егетте шәһәрдә туып үсә дә, ни сәбәпледер үз итми ул каланы. 4 стена эчендә нишләп ятырга кирәк ди егет. Коронавируска бәйле үз изоляция режимы кертелүгә дә сөенеп бетә алмый. Авылның рәхәте шушы менә быел яфрак ярган агачларны күрү, ширемнәр чыгу, ул кайбер кеше бик нитеге елдагыча кабатлана торган мизгил дип кенә күрә. Мин аннан рәхәт табып, ем табып, кошлар сайравыннан, сандугач сайравыннан, карга кычкыру булса да үзеңнеке, үзең авылыңныкы якын барыбер да. Җәйендә кышында ел сайын Боланлыда, әбисе янында Данияр. Авылда бер генә чара да аннан башка узмый. Мәдәният хезмәткәрләренең уң кулы ул. Сәнгатьне ярата, үзе дә җырлар яза. Баланны җыры шушы авылыма булган мәхәббәт, хис тойгыларымны шигырьләр язам инде мин кайбер вакытны. Шуннан соң ничә бәле мин үземнең туган авылым турында эс калдыра алмыйм, миннән соң сөйләсеннәр әле, истә калсын әле дигән фикерләр туды. Шулай ук менә шул туган якка мәхәббәт яздыргандыр дип уйлыйм, уйлап таптым бу җырны. Даниярның әти-әнисе улларына 6 яшь тулганчы авылда яшәгән, аннан шәһәргә күченгәннәр. Данияр Йоршаллы технология техникумында белем ала, белемен гамәлдә сыный. Булачак коммерсантның 70тән артык үрдәге, 30 казы, 30 тавыгы бар. Тавыкларның бер өлешен инкубаторда чыгарып үстергән. Чуар тавыкларны сатып алган. 250 сумга чеби сатып аласым килми, шуңа инкубаторда чыгарып карарга булдым ди егет. Кышкыртның төрлесен халыкка да сата. Менә 3 яшьлек вакытында ук бабасына булышып йөриләр. Сәнәк белән саламнар, тиешеп саламнар, ыргытып, шулай өйрәнде инде бәләкәйләнек. Авылны ярата инде. Малларны үз үстерәме? Үз үстерә. Бүтән әйберне дә гөлләр үстерә, өйдә тулы өйдә гөлләр безнең. Бүтән нәрсәне дә эшләп карыйм. Сәүдә өлкәсендә Даниярның 5 еллык эш тәҗрибәсе бар. Быел гына да 1000нән артык тавыкка саткан егет. Яхшы сыйфатлы кышкырт сатучы, аз дигән фикердә ул. Майлы үрдәкләр, обычный менә шул үрдәк дип саныйбыз инде. 2 ай асрап рәхәтләнеп суйып була, әмма ләкин майлы була. Шуңа монда уже кеше сайлый, үзенә нинди кирәк. Тавыкка килгәндә инде тавык мәсәлән, бройлерны сайлаган чиракта да, мәсәлән, бройлер тавык алган чиракта да, аның бар тукымнары кросс дип әйтәбез инде, бүгенге көндә гибридлары бик күп төрле. Бар бройлерлар тукым буенча ни яклы иткә тартылган, бар ит белән йомыркага тартылган, бар йомыркага тартылган бройлерларда төрле сортлар гел чыгып тора. Гел алам, яңа сортларны кызыксынам, үстереп карыйм, әйбәт булса киләчәктә дә алам. 6 баш умартасы да бар әле Даниярның. Кортларны да үзе карый. Умарталар санын арттырырга исәбе. Үз изоляцияның файдасы зур булды. Эшне бирелеп, рәхәтләнеп башкардым ди яшь эшмәкәр. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе.